Алдагы сәламебез Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына оча. Бүген үзенең матур туган көнен Абдряева Нурия Равиловна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Гилман Зарифович, әнисе Тайба Сафовна, кызлары Альбина, Венера, кияүләре Фәнил, Руслан, оныклары Алина, Марсель һәм Реналь котлыйлар. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты бәйрәм. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Шушы көнне дөньяга килгәнең өчен, үскәнең өчен. Аннан соң безнең сөекле әтиебезне үзеңә яр иткәнең өчен, безне бар иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Бүгенге көндә без илдә ихтирамлы кешеләр икәнбез. Тормышта үз урыныбызны табып, шушы зур табынга бергә җыелганбыз икән. Бу әлбәттә безнең генә түгел, ә сезнең дә уңышыгыз. Алма агачыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Шишмә суы кебек йомшак, әбекәемнең күңеле. Язлар таңы кебек назлы, күз карашы сөйкемле. Безне гел кайгыртып яшәүче, кечкенә генә шатлыкларыбызны да зур итеп күрә белүче әбиебез. Кояш нурларына тиңләп сөеклебез, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Әниебез, безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Яшә әле бердә бирешмичә, баш имешә кырыс җилләргә. Яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Хөрмәтле Нурия Равиловна, бала оныкларыгыз өчен сезнең, яраткан әниләренең һәм сөекле әбиләренең олы, матур туган көннәре, күңелләренә җылылык, матурлык бирә торган гүзәл бәйрәм. Аларның мәхәббәт тулы хисләре хәзерге җыр ашада сезгә ирешер дигән теләктә музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз. Бәхетле булыгыз. Çokta uzatasa, isen sağ yere değilsen, uyumda da küngelde de, yaşı bitsin en iyisen, doğan günün beleneni, kaderlem berden beren, dilimizge teleklerine, Dilimizge
giderge dip suzam Matur şeşek beyleme Men yaradan seni eli Kutlu bulsun beyreme Tuğan günün bilen eli Kaderlen berden bere Telimizge dileklerine Uzun bulsun ömrü Tuğan günün bilen